Сәлам дуслар. Бүген мин сезнең өчен үземнең иң яраткан җырларымның берсен башкарып китәсем килә. Ул инде күптәннән интернет җилдәрендә бар, әмма акустик версиясы булганы юк. Сезгә гитарада әле аны уйнап күрсәткәнем юк. Шуңа күрә бу җырны яратып өлгергәннәргә әлеге видео кичкенә генә бүләк булыр. Кемнәр бу җырны ишетмәгән, ишетеп, сез дә яратырсыз дип ышанып каласым килә. Киттек. Сагынасың икән минем кебек, кемдә икән бүген уйларың, кемне икән назлап җылыталар, син сирпегән алтын нурларың. Сагынасың икән минем кебек, кемдә икән бүген уйларың, кемне икән назлап җылыталар, син сирпегән алтын нурларың. Кемнәр икән тәмен татыйм диеп, Иренеңә саксыз үрелә. Хыялыңда кемнәр, кемдә уйларың, сагынасың икән мине дә. Кемнәр икән язгы карлар кебек, Карашыңнан булган, инде сылу бәхетеннән шашып, уйларыңда сыйны төн кунган. Кемнәр икән тәмен татыйм диеп, Иренеңә саксыз үрелә. Хыялыңда кемнәр, кемдә уйларың, сагынасың икән мине дә. Güzel mикән синең елмаюны, кояш яктысына тиңләүче, бар дөньяңа үлеп гашык булып, алсуданга сине димләүче. Кемнәр икән тәмен татыйм диеп, Иренеңә саксыз үрелә. Хыялыңда кемнәр, кемдә уйларың, сагынасың икән мине дә. Кемнәр икән тәмен татыйм диеп, Иренеңә саксыз үрелә. Хыялыңда кемнәр, кемдә уйларың, сагынасың икән мине дә. Сагынасың икән мине дә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.